Әйдә, дустым, әйдә утыр әле, Укыйк әле кара буш кулга. Әти-әниләрне искә алып, Әлхәм сүрәсеннән бер дога. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, Кайчандыр балаларда дога кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Җаннарыма шифа булсын әле без укыган изге догалар. Гомерләрдә зая узмас әле, онытмас әгәр балалар. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дога кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. И Раббым, безнең газиз әти-әниләребезгә кылган догаларыбыз ирешсен. Каберләрен нурдан кыл, урыннары оҗмахта, рухлары шат булсын. Дөньяларыбыз имин, тәнебез сәламәт, күңелебез тыныч, балаларыбыз исән-сау һәм бәхетле булсын. Әмин. Килер ул көн безнең балаларда сагыныплар искә алырлар. Авыр туфрак җиңел булсын диеп, җыелышып дога кылырлар. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дога кылырлар безгә. Дога кылыйк әниләргә, дога кылыйк әтиләргә, кайчандыр балаларда дога кылырлар безгә. Ышанам, балаларга ышанам. Ышанам, дога кылырлар безгә. И Раббым, ә безнең исән әни-әтиләребезгә иман байлыгын, тән тазалыгын, җан тынычлыгын, озын гомер бирсәң иде. Әмин. Бүген безнең авылда Ураза бәйрәме уздырабыз. Татар кызларны җыйдык, әбиләрне бөтенесен чакырдык, чәй эчәргә, намаз укып утырырга. Кунакларны встречать иттек без, Новосибирьдан килделәр, филиалдан, Ак калфактан. Спонсорлар безнең Хамзина Рәшидә Камилевна. И китерде безнең. Сегодня на нашем мероприятии присутствовал муфтий из Новосибирска Адель Халиуллин. Он рассказал, почитали намаз, дуа, сели мы за чаепитие, обсуждали. В гостях у нас мы приглашали также председателя Совета депутатов Каргатского района Зубареву Наталью Александровну, которая приехала к нам на мероприятие. Поздравила наших мусульман с Ураза Байрамом. Мы, конечно, очень рады, что на наше мероприятие приехали гости с района, из Новосибирской области. Огромное спасибо хочу сказать председателю женщин Аккалфака Хамзине Рашиде Камилевне, которая постоянно спонсирует нас, чтобы мы проводили татарские мероприятия, где изучались традиции национальной культуры. И мы нынче, она также нам сшила костюмы, где мы неоднократно принимали активное участие на районных фестивалях, где мы на масленичном фестивале заняли первое место в нашем аппетитном ряду, где мы предоставляли свои национальные вкусные кулинарные блюда. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех мусульман с большим праздником Ураза Байрам. Поздравить всем, пожелать всем здоровья, успехов в работе, всем семейного счастья, всех благ. Озакы көне Ураза бәйрәме белән бөтен татар милләтләрен, татар милләтен бөтенесен тәбрик итәм. Ураза бәйрәме белән. Уразалар матур үтте, көннәр тыныч булсын. Җыелдылар татар хатыннар, чтобы отметить праздник Ураза Байрам. Вот лично мин отсутствовала здесь почти 30 лет. После этого видеть вот подъем культуры, настроение людей, обстановку дружелюбную, было очень приятно пообщаться, посидеть. И очень большое спасибо и рәхмәт шул кешегә, который смог это организовать, ну, в частности, представителям обществ, которые поддерживают все начинания деревен, в деревне, ну и не забывают нас. Спасибо им всем большое, благополучия и долгих лет жизни в творчестве и в жизни. Праздник объединяет. Сегодня большое событие в Мусинском доме культуры, праздник в связи с окончанием Великого поста Рамадана, праздник Ураза Байрам. Праздник собрал очень много интересных людей, которым не безразличны к тем событиям, которые происходят в деревне. Мусинцы очень торжественно, очень радостно отмечают этот праздник, приходят со своими блюдами традиционными, все национальности, независимо, кто у нас в деревне, мусульмане, православные или люди других религий, все вместе празднуют. Все религиозные Все, праздники. все праздники празднуют вместе. Нету такого разделения: русский ты, не русский, татарин или ты, не татарин. Праздник объединяет. Так что К нам сегодня еще два события. Приехали представители из Новосибирска. Сегодня у нас в гостях общественная организация татарских женщин Новосибирской области «Колпак». Руководит этой организацией, что самый чудесный человек на свете, наша землячка, наша всеми любимая, обаятельная Рашида Хамзина. Безне зурлап, бәйрәмне зурлап килгән мөселманнарга мең рәхмәтләр бөтен Мусада яшәгән татар халкыннан. Рәхмәт яусын. Мин әле Рәшидәне күргәнем дә юк иде. Менә күрдем бүген, шундый шатландым, шундый красавица. Шундый прям обходительный. Рәхмәт яусын. Аңа отдельно. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. 15 майда Каргат районы Муса авылына Ураза гаетенең Коръән ашына бардык. Анда безне ачык чырайлы, күз карашлары нурлы, мөлаем йөзле клуб мөдире, Ак калфак җитәкчесе Сания ханым каршы алды. Хатын-кызлар бик күп иде. Үзебезнең телебездә татарча сөйләшеп, аралашып, танышып, рәхәтләнеп утырдык. Арабызда авылның иң өлкән әбие, 91 яшьтәге Кәфия әби Хәләфиева да булды. Барысы да төрле-төрле татар халык ризыклары пешереп алып килгәннәр иде. Безне бик күңелле итеп, яхшы итеп каршыладылар. Мин дә буш кул белән түгел. Тәмле балан бәлеше пешереп алып барган идем. Өстәлдә чәйгә чәй чынаягы куяр урын юк иде. Казаннан килгән яшь имам Әдел Хәлиуллин вәгазьләр сөйләде, Коръән укыды, чебен очса ишетелер иде. Бар халык сулыш алмагандай тыңлап торды. Менә Коръән укыдым, мин дә Коръән укыдым, салават әйттем, Аллага шөкер, Алла кабул итсен. Анда Каргат районының депутатлар белән киңәшләшә торган председателе Зубрева Наталья Александровна безне бәйрәм белән котлады. Безне котлап әйткән матур сүзләре минем йөрәгемә сеңеп калды. Шушы җылы каршылаулар. Чын күңелдән тәбрикләүләр, икенче Ураза гаетенә хәтле күңелдән китмичә, Аллаһы Тәгаләгә исән-сау яшәтеп, яшәткәнен сорап, киләсе елга да очрашырга насыйп итсә иде. Амин, Ходаем.